Шимбе көнне энергетик мәдәният сарайы каршындагы мәйданда иртәдән үк бәйрәм ярминкәсе гөрләде. Шушы бәйрәм чарасы да зәйләләрнең бердәмлеген күрсәтте. Һәр вакыттагыча авыл җирлекләре сатарга алып килгән товарның күп төрлелеге белән шаккаттырды. Авыл җирлекләре милли камыр ризыклары да тәкъдим итте. Теләүчеләрне үзбек пылауы, татар бәлеше, рус кыймаклары белән сыйладылар. Район хуҗалыклары, фермерлар үзләре җитештергән продукциянең киң ассортиментын, ә кул эшләнмәләре осталары иҗат җимешләрен тәкъдим иттеләр. Район башлыгы Разыф Кәримов зәйләләрне халыклар бердәмлеге һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көне белән ихлас тәбрикләде. Бердәм тату булып иминлектә яшәүебезне теләде. Заинский муниципалитет, где проживает много национальностей, живем в мире и дружбе, касается, наверное, напрямую. Я от себя лично, от всех вас поздравляю, заинцев, с праздником. Район башлыгы тарафыннан иң тәмле милли ризык әзерләүче һәм иң матур кул эшләнмәләре бәйгеләрендә җиңүчеләренә мактау грамоталары тапшырылды. Иң тәмле милли ризык пешерүчеләр конкурсында 3-нче урынны Иске Маврин һәм Гулькин авыл җирлекләре алды. 2-нче урынны Яңа Спас һәм Түги авыл җирлекләре бүлеште. 1-нче урында Кадыр калды. Матур кул эшләнмәсе ясаучылар конкурсы нәтиҗәләре буенча 3-нче урында Бигеш һәм Именле баш мәдәният йорты, 2-нче урында Аксар һәм Паручик, ә 1-нче урында Дүртмунча авыл мәдәният йорты калды. Өлкәннәр ыгызыгы килеп товар сайласа, балалар өчен спорт уеннары оештырылып, уен мәйданчыклары гөрләде. Бәйрәм ярминкәсе җир бәюсез буламыни. Чарада энергетик мәдәният сарае каршында эшләп килүче коллективлар катнашты. Үзешчән сәнгать осталары дәртле җыр биюләре белән булытлы көзге көндә зәйләләргә бәйрәм рухы бүләк иттеләр. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.